Укытучылар коллективы яңа уку елына әзерлекнең соңгы этабын барлый. Стендларны куеп бетерәсе, кабинетларны тагын бер кат җыештырып аласы. Укучылар ярминкәсенә әзерләнәсе бар. Шунда ук 1 һәм 3 сентябрьдә үткәреләсе дәресләр планы карала. Ул патриотик темага багышланачак. Бу ел 3нче мәктәптә 600 га якын бала укыячак. 66 бала өчен кыңгырау тәүге тапкыр чыңлаячак. Аларга 47 укытучы белем бирәчәк. Беренче тапкыр бөтенләйе белән яңартылган мәктәптә яңа уку елын башлаулары аларның. Безнең быел мәктәпнең түбәсе алыштырылды, ишекләр куелды, тәрәзә рамнары алыштырылды, канализация алыштырылды һәм шулай ук электроүткәргечләр алыштырылды. Бик күп эшләр башкарылды. Шулай ук мәктәпнең фасады да буялды. Әлбәттә, безнең мәктәп бөтенләй йөзе үзгәрде һәм хәзерге вакытта укучыларны яңа уку елына каршы алырга мәктәбебез әзер. Укытучыларның шатлыкларын аңларга була. 54 еллык тарихы булган мәктәп быел танымаслык булып үзгәртелгән. Элек сыйныфлар караңгы, ишекләребез иске иде ди укытучылар да, укучылар да. Пластик тәрәзәләр куйгач мәктәп ише яктырып киткән. 8нче сыйныф укучылары да якты сыйныфларда белем алуларына шатлана. Алар сыйныф җитәкчесенә булышырга, китаплар алырга һәм җыештырырга килгәннәр. Очень нравится. Поставили новые окна. Безгә бик ошады. Тәрәзәләр яңа булгач, сыйныфлар якты. Тимер ишекләр куйгач, мәктәп тагын да матурланып китте. Яңартылган мәктәптә укучыларга укуы күңелле булачак. Китаплар дигәндән мәктәптә алар белән проблема юк. Барлык укучыларга дәреслекләр җитә. Безнең мәктәптә китаплар белән тәэмин ителеш әйбәт. Укучылар китап сатып алмый. Барлык балалар да китапларны яңа программа буенча ала. Сыйныфлар укучыларны кабул итәргә әзер. Шулай да вакыт тиякчләрен тәмамлыйсы бар. Баштангы сыйныф укытучылары балаларга тәнәфестә уйнар өчен идәнгә төрле фигуралар төшерү белән мәшгуль. 2 спорт залында да укытучылар көче белән яхшы итеп ремонт ясалган. Хәзер укучылар рәхәтләнеп биредә шөгыльләнә ала. Балаларга тирән белем алуда тиешле шартлар белән бер рәттән заманча технологияләргә дә урын биреләчәк ди мәктәп җитәкчесе урынбасары Рәсимә Әхмәдиева. Әле ул күптән түгел генә Казанда татар теле һәм әдәбияты укытучыларының этно-мәдәни компонентлы белем бирү учрежденияләре хезмәткәрләренең 6нчы бөтен Россия съездында, аннан байлар сабасында үткәргән ябылу утырышында катнашкан. Биредә яңа федераль дәүләт стандартлары нигезендә төзелгән 5-7 сыйныф укучылары өчен татар теле һәм әдәбияты дәреслекләрен тәкъдир итү булган. Анда алган тәҗрибәне укыту барышында кулланачакбыз ди ул. Безгә монда мастер-класслар күрсәттеләр. Мастер-классларда бигрәк тә яңа технологияләр һәм командада эшләү технологиясе урын өстенлек алып тора инде. Без анда яңа Сингапур технологиясе буенча яңа структуралар күрергә туры килде. Әлбәттә без үзебезгә бик күп материал алып кайттык. Алар хәтта безгә дискларда да бүләкләр тапшырдылар. Безгә бик шат инде укытучылар үзләре эшләгән технологияләр буенча безгә карап эшләргә биреп җибәрделәр. Безгә барысы да шат. Һәм бигрәк тә тагын ошаган нәрсә, ул инде әлбәттә ул эшләр безнең районда да башкарыла, безнең районыбыз мәктәпләрендә дә башкарыла. Анда класстан тыш эшләр буенча күп эшләр башкарыла, һәм түгәрәкләр эшләре бик безне кызыксындырды. Анда бигрәк тә дәрестән тыш мәктәп дәрестән тыш программасы буенча анда роботлар ясау һәм башка кул эшләренә күп игътибар бирелә дип без үзебезгә бик күп файдалы нәрсәләр алып кайттык. Яңа уку елын, яңа рухта, яңа көч белән каршы алырга без әзер диләр укытучылар коллективы. Капиталь ремонттан соң 2нче яшьлеген кичергән мәктәп, тирә-ягы чәчәкләргә күмелгән килеш 1 сентябрьдә балаларны каршы алырга әзер.